ашып котылган 15 яшьлек кызга урамда шикле ират һөҗүм итә язган. Ватанны сакларга киттеләр. Көзге чакырылыш кампаниясе ахырына якынлаша. Хыяллар чынга аша, Кыш бабай бул хәйри акциясе дәвам итә. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Гүлия Нигъмәтуллинам, хәерле кич. 15 яшьлек кызга урамда шикле ират һөҗүм итә язган бәхеткә үсмер югалып калмый, кибеткә кирип кача. 2 сәгать буена ул әлеге микрорайон халкын куркуда тота. Вакыйганың эшкәлекләре Альбина Валиева материалында. Альбина Зыя күрүче кызның әнисе йөзен күрсәтергә теләми, баласы өчен курка 15 яшьлек үсмергә кулына пычак тоткан ират һөҗүм итә, укучы кичкә качып котыла. Он уже выскакивает здесь резко с ножом. Тут получается вот буквально вот расстояние. Она успевает только от него убегать, крича вот при этом «помоги», «ой, помогите». Ярдәм сораган тавышны күпләр ишетә, тик ни сәбәпледер шикле иротны туктатучылар булмый. Корбан кибеткә кирип кача. Ишекне бикләүләрен үтенә. Ул көнне кибеттә Наталья эшли. Вот такой вот примерно нож. И вот это вот, и вот это вот, я прям не знаю. Ну, сейчас и меня прибьет, и ее прибьет. Урынга полиция хезмәткәрләре килә. Булар кулга алу кадрлары. Ират каршы килә. Аны наркология диспансерына озаталар. Анализлар күрсәткәнчә, ул наркотик мәддәләр куллана. Кулга алынган ират зыян күршенең күршесе булып чыга. Әлеге йортта яшәүчеләр әйтүенчә, ул соңгы арада спиртлы эчемлекләр куллана һәм үзен бик агрессив тота. Әлеге адымга иратны нәрсә тергән? Бу сорауга җавап ачык калачак. Кулга алынганнан соң ул үз-үзенә кул сала. Әлеге мәгълүматны безнең чыганаклар раслый. Әлеге эш белән тикшерү комитеты шөгыльләнә. Зыян килүчегә килгәндә ул хәзер өйдә психологик ярдәмгә мохтаҗ. Альбина Вәлиева, Рафаэль Рақипов, НТР яңалыклары. Ашыгыч медицина ярдәме килүен 2 сәгать көткәннәр. 8 яшьлек баласы булган әни кеше шулай дип зарлана. Ир баланың йөрәге авырткан. Хатын-кыз сөйләвенчә, ул 112 телефон номерына шалтыраткан. Нәтиҗәдә аларга хастаханәгә үзләренә барырга туры килә. Хәзер ир бала мәктәпкә йөри. Ашыгыч ярдәм станциясында хәбәр итүләренчә, диспетчер сораулар биреп, кешегә нинди ярдәм кирәклеген ачыклый. Югары температура, хәлсезлек булганда белгечләр үз киңәшләрен дә бирәләр. Бу очракта сабыр итеп көтәргә туры киләчәк. Хәл ношарланса, өстәмә шалтырату сорала. Ул вакытта табиблар 15 минут эчендә килеп җитә. Бүген 14 түбән Камылы ватанны сакларга китте. Кая эләгәчәкләрен егетләр белә, преображение полкында хезмәт итәчәкләр. Бу дәрәҗәле полк. Алар Россия президенты белән бәйле чараларда чыгыш ясаячаклар. Монда эләгү өчен таләпләр катгый. Көзге чакырылышка килгәндә иртәгә 37 үсмер армияга озатылачак. Алар быелгы кампанияга йомгак ясый. Көндәлек вакыйгалар, оператив хәлләр һәм кызыклы хәбәрләр белән сез ВКонтакте челдәрендәге НТР 24 төркеменә язылып таныша аласыз. Биредә көн саен кичке 7-дә новости тапшыруының туры трансляциясы алып барыла. Безнең медиахолдингның рәсми сайты да һәр вакыт яңартылып тора. Шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны Instagram белән Facebook-та да карый аласыз. Мөслимәләр өчен интеллектуаль бәйге Үзәк Җәмигъ мәчеттә нәрсә, кайда, кайчан исемле уен узды. Анда мәчеттә белем алучы 20-дән артык хатын-кыз очрашты. Уенның максаты ярышы түгел, ә мөслимәләрнең алган белем дәрәҗәсен ачыклау. Мәчет уку залы. Тик бүген мөслимәләр укырга килми. Киресенчә, мәчеттә алган белемнәрен күрсәтергә җыелалар. 20-дән артык хатын-кыз 3 командага аерылып, "Что, где, когда" исемле интеллектуаль уенда катнаша. Әзерләнү авыр инде һәр вакытта. Безнең яшьтә тем более укырга утырабыз, укый алмам кебек тоелам. Аннарысын тагын ятлыплар алабыз. Бакча уңышының зәкәте, ягъни салымы ничек дип атала? Иң беренче исламны кабул иткән иратның исеме. Әлеге һәм башка сорауларга командаларга тиз арада җавап бирергә кирәк була. Без Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормыш юлын әйме, аннан соң Коръан буенча булды инде бу. Фикх дәресләре буенча, намаз һәм гыбадат кылулар була. Ә инде иман дәресләре буенча, иманлылык ничек була, аларның барысында сөйләячәкбез. Иң беренче үзләре
күзләрен бит инде үзләренә күрсәтә Аллаһ Тәгалә. Һәм безгә күрсәтә, укытучыларга да. Без дөрес бирәбез микән гыйлемне, без бит инде язма эшләр үткәрәбез, телдән зачетлар үткәрәбез, нинди формада алып барырга яңадан бот, ничек аңлау дәрәҗәләре нинди микән, шуны тикшерәбез инде. Интеллектуаль уенда катнашучыларның барсы да мәчеттә белем алучы хатын-кызлар. Алар 3 ел дәвамында ислам нигезләре буенча белем туплыйлар. Залда төрле курс студентлары, төп максатлары алган белемнәрен тикшерү. Намаз укырга өйрәнергә теләүче хатын-кызлар өчен мәгълүмат. Гыйнвар аенда Үзәк җәмигъ мәчетендә үзенчәлекле курслар старт алачак. Аның кысаларында 6 дәрес дәвамында хатын-кызларны намаз укырга өйрәтәчәкләр. Дәресләр шимбе көннәрендә рус һәм татар телләрендә алып барылачак. Бушлай. Язылу инде бүгеннән үк мөмкин. Телефон номерларын сез экраннарыгызда күрәсез. Рушни Сибатова, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Нәсел агачыңны белү, тамырларыңны эзләү, архив документлары аша әби-бабаларыбызның исемнәрен барлау. Мәктәп укучылары арасында уздырылган шәҗәрәләр төзү бәйгесенең төп максаты шул. ЗАГС идарәсендә әлеге конкурска йомгак ясалды. Җиңүчеләр 3 номинация буенча билгеләнде. Жюри әгъзалары укучы үзенең ничә буынын тапкан, күпме кешене билгеләнгән һәм тышкы бизәлешеннән чыгып эш иткән. Нәселен белмәгән, киләчәген белмәделәр. Шуның өчен без Булат белән аларның гаилә буыннарын барладык. 6 буынга кадәр җиттек. Булат белән гаиләсе белән әти-әниләре, әби-бабайлары белән бик күп эзләнүчләре булды. Бүгенге чарада мин 2-нче урын алдым. Бу эшне эшләп мин әниемнән, әбиемнән фотолар карап, бу эшне эшләп алдым. Түбән Камалар, балалар һәм өлкәннәрнең хыялларын тормышка ашыра. Кыш бабай бул хәйри акциясе кысаларында шәһәрдәшләр безнең редакциягә бүләкләр алып килә. Икенче атнадан яңалтылсымчысы күчтәнәчләрне адресатларына тарата башлаячак. 37-нче мәктәпнең 2-нче сыйныф укучылары балкышта тәрбияләнүче кызчыкның хыялын тормышка ашырырга булалар. Феодора яңа ел тылсымчысыннан роликлар сорый. Малайлар һәм кызлар аңа атап үз куллары белән открыткада ясыйлар. Яңа ел белән котлыйм. Бәхет, шатлык телим. Кышак-кышак бүләкләр тотып безнең редакциягә 27-нче мәктәп укучылары да килеп керде. Алар татлы күчтәнәчләр алып килгән егетләр һәм кызлар балаларының яңа ел бәйрәмнәре күңелле узуын тели. Мин бөтен балаларына яңа ел белән котлыйм. Аларга бәхет, шатлык, исәнлек телим. НТР телекомпаниясы игълан иткән Кыш бабай бул хәйрия акциясында табиблар да катнаша. Туберкулезга каршы диспансер коллективы яңа ел чыршысына эленгән хатының берсен сайлап ала. Үсмер тимер аяк сораган. Бәйрәмнәрне ул шугалакта каршы алачак. Ятим булып үзләрен сизмәсеннәр. Әйбәтне укысыннар. Әйбәтне үссеннәр. Үсеп җиткәч инде үзләренә яраткан эш табып дөнья кылсыннар. Икенче атнадан НТР Кыш бабае бүләкләрне өләшә башлаячак. Күчтәнәчләр, балалар йорты, Вест үзәге, Балкыш приютында тәрбияләнүчеләргә тапшырылачак. Яңа ел тылсымчысы ялгыз пенсионерларны да онытмаячак. Хыялларны сез, хөрмәтле телевизор караучылар, тормышка ашырасыз. Бүләкләр кабул итү әле дәвам итә. Безнең редакция Химиклар проспектындагы 64 А йортында урнашкан. 25 декабрьдә Чыршы мәйданчыклары ачыла башлы. Кичке 6-да бәйрәм гаилә паркында узачак. 26-сы кичке 7-нче яртыда аллы гөлле төсләргә Шинник спорт комплексы һәм Лимаев скверындагы мәйданчыклар күмеләчәк. 2-нче көнне 27-се яңа ел чаралары Кояшлы алан һәм Великий паркында планлаштырыла. 28-нче декабрьдә 5-нче яртыда Нефтехимиклар паркында, 29-сы көндезге 4-тә Тукай паркында. Яңа ел марафоны 30-нче декабрьдә Кама ярында Чыршы мәйданчыгын ачу белән төгәлләнә. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179377077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар. Мин Гүлия Нигъмәтуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Декабрьдә Түбән Камда болытлы көн, кар яу көтелә, көндез 1 градус җылы булса, төнле 0. Ялларда 11 градуска кадәр суытачак дип җиткерә синоптиклар.